Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда хезмәт һәм канун тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Һәркем үзенең хокукларын белергә тиеш. Безнең тапшыру әлеге белемнәрегезне арттыруга юнәлдерелгән. Әлмәткә эш визиты белән Татарстан Республикасында кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская килде. Эшлекле сәфәр кысаларында ул Әлмәт районы буенча халык контроле порталына кергән хәбәрнамәләрне гамәлгә ашыру буенча киңәшмәдә катнашты. Халык мөрәҗәгатьләре буенча башкарылган эшләрнең нәтиҗәсе турында Сәрия Сабурская үзенең интервьюсында безгә сөйләп узды. Для нас самый главный результат – мы просмотрели часть заявок, которые находятся в статусе «запланировано». К сожалению, у нас есть заявки прежних лет, 5 и 6 лет более, которые до сегодняшнего дня не разрешены. И нам было важно выяснить, в какой стадии в этом году рассматриваются эти заявки. Будут ли они в конечном итоге приняты решения исполнительной муниципальной власти, исполнителями для их решений. И мы видим, что достаточно большая часть процента обращения заявок прежних лет найдут решение в текущем году. Причем достаточно серьезные. Вот, например, одна из них – это вопрос, касающийся открытия дополнительного педиатрического отделения в микрорайоне Алсу. И нашло свое разрешение. Там достаточно большое количество граждан, которые поддержали эту заявку, более 340 человек. И это свидетельствует о том, что проблема действительно очень острая. И принято решение и на уровне правительства республики к выделению дополнительных финансовых средств для открытия врача общей практики именно в данном подразделении. То есть будет полноценная организация, которая будет оказывать помощь нашим детям. Сәрия Сабурская үз чыгышында халык контроле системасы аша мөрәҗәгатьләрнең күбәюен билгеләп үтте. Күпчелек сораулар сәламәтлек саклау, мәгариф, торак коммуналь хуҗалык һәм социаль ярдәм мәсьәләләренә кагыла. Аларның ничек үтәлүе турында аерым күзәтү алып барыла. Я, например, сегодня получил удовлетворение от сегодняшней встречи и понимание, что работа в городе ведется. 76% поступающих обращений, а их в текущем году уже более 1000. Если точно говорить, 1070 уведомлений поступило в систему, и 76% из них уже разрешены. Но мы не только текущий год смотрим, я еще раз говорю, но и анализируем все те заявки, которые поступили в прошлом году, позапрошлом году, с тем, чтобы действительно все они нашли свое решение. Особенность системы такова, что обращение не будет закрыто до тех пор, пока оно не будет реализовано. Особенность такова, что каждый заявитель, который обращается в систему, может в системе онлайн видеть, каким образом его заявка реализуется. Видеть комментарии власти по исполнению данной заявки. Он может дать оценку исполнения своей заявки и вплоть до того, что может вернуть, если она некачественно выполнена. И, конечно, это налагает особую ответственность для исполнителей и желание решить заявки, мы это видим. И действительно принимаются достаточно серьезные меры выделения финансовых средств, включения в республиканские программы для того, чтобы каждое обращение нашло свое реальное решение. Халык контроле мәгълүмат системасы ул хакимият органнарының халык белән аралашуда яңа ысулы. Әлеге система аша халык күпләрне борчыган, ягъни билгеле бер территорияләрдә яшәүчеләрнең фикерен һәм ихтыяҗын чагылдырылган проблемаларны күтәрә һәм җаваплы учреждение җитәкчеләр игътибарын әлеге сорауларны шишу кирәклегенә юнәлтә. Гражданнарны дәүләт органнары эшчәнлеген, төбәктә яшәү сыйфатын һәм башка бәяләүгә күпләп җәлеп итүгә исәпләнгән әлеге интерактив система социаль челтәрләр функциясенә ия. Халык контроле бүгенге көндә гражданнар арасында зур популярлыкка ия булган программа булып тора. Оценка качества работы, она учитывается на уровне правительства Республики Татарстан. Ежеквартально подводится оценка, должно быть не менее 50% решенных заявок, и дальше уже влияет и на вопрос на заработную плату, безусловно, дается, но дополнительная финансовая оплата премии, она зависит тоже от исполнения и заявок в системе народный контроль.
Кроме того, у нас принимает активное участие во всех наших встречах представители прокуратуры республики, районов, потому что сегодня есть взаимодействие с прокурором республики в части исполнения заявок и своевременности их исполнения. Поэтому, если мы видим, что необъективные причины в неисполнении, мы обращаемся уже к прокуратуре для внесения соответствующих представлений. Тот орган исполнительный, который не реализует то или иное обращение. И в этом мы тоже видим поддержку и, в принципе, тоже определенное влияние на своевременность исполнения имеется. И, безусловно, это включение в программы республиканские, которые есть сегодня в республике на очередной год, с тем, особенно если заявка имеет большое количество поддержек. Юстиция министрлыгында түләүсез юридик ярдәм күрсәтү мәсьәләләре буенча кайнар линия эшләвен дәвам итә. Республика халкына мәгълүмати консультацион ярдәм күрсәтү максатыннан кайнар линия оештырылган. Анда түбәндәге мәгълүматларны алырга мөмкин. Түләүсез юридик ярдәм күрсәтүнең дәүләт системасы кысаларында түләүсез юридик ярдәм алу хукукына ия гражданнар категорияләре турында, шулай ук кирәкле документлар исемлеге турында, түләүсез юридик ярдәм күрсәтүнең дәүләт һәм дәүләтнеке булмаган системаларында катнашучылар тарафыннан гражданнарны кабул итү вакыты һәм урыны турында. Телефон номерлары экраннарыгызда күрсәтелгән. 2022 елның 6 апреленә республиканың мәшгульлек үзәкләрендә рәсми рәвештә теркәлгән 10,249 эшсез граждан исәпләнә. Бу узган хисап датасына караганда 165 кешегә кимрәк. Татарстанда эшсезлек дәрәҗәсе эшче көчләр саныннан 0,50% тәшкил итә. Татарстан Республикасы мәшгульлек үзәкләренә эш бирүчеләр тарафыннан хәбәр ителгән ихтыяҗ 61262 вакансиyaдан гыйбарәт. Хисап атнасында эш бирүчеләр 3000-нән артык вакантлы эш урыны тәкъдим итә. Хезмәт базарында киеренкелек коэффициенты шартлы рәвештә бер вакансиягә 0,17 кеше тәшкил итә. Безнең тапшыруның узган елгы чыгарылышлары хезмәт кодексында булган яңалыкларга, хезмәтне саклау өлкәсендә алып барылган тикшерүләргә багышланган иде. Хәзер исә чыгарылышларыбызда без гражданнарга төрле өлкәләрдә булган аларның хукуклары турында аңлатмалар бирәбез. Тапшыруыбызның икенче өлешендә без ветеран реабилитация үзәге эшчәнлеге турында сөйләшербез. Кем әлеге үзәктә дәваланырга хукуклы, моның өчен нинди документлар җыеп тапшырырга кирәк? Бу хакта тапшыруның махсус кунагы ветеран инвалидлар реабилитациясе үзәге директоры Гыймаддинова Кадрия Аслах кызы белән сөйләшербез. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Кадрия Аслаховна, исәнмесез? Исәнмесез. Кадрия Аслаховна, менә беренче чиратта сез җитәкләгән үзәкнең эшчәнлеге белән таныштырып китсәгез иде. Гомумән әйткәндә, ветеран инвалидлар реабилитациясе үзәгенең төп функциясе нәрсәдә? Безнең центрның төп функциясе ул наша килгән кешеләргә комплекслы реабилитация чаралары күрсәтү. Менә инвалидлар үзәге булгач, инде реабилитациясе үзәге булгач, сездә менә инвалидлар гына ял итәргә хукуклымы, сәламәтләнү процессы узарга, яки башка категория гражданнарын да сез кабул итәсезме? Инвалидлардан башка без кемгә 18 яшь тулган, һәрбер шәһәребезнең һәм районыбызның кешеләре, яшәүчеләре келіп бездә түләүле ул безнең шушы үзебезнең услугалар, чаралар келіп ял итәләр. Кайсы районнардан сезгә киләләр? Белүемчә, Әлмәт районы гына түгел, бит. Бөтен республика буенча киләләр. Казаннан килгән кешеләр бар, Чаллыдан, Нижнекамскидан, Черемшәннән, бөтен район, Сарманнан, Мөслимнән, Актаныштан бөтенесе киләләр безгә яратып киләләр, шатып ел сайын. Гомумән, менә безнең Татарстанда шушындай үзәкләр күпме алар? Андый үзәкләр безнең 5, шушы зурлар өчен булганы 5 үзәк. Кадрия Аслаховна, менә үзәктә ял итү өчен нинди таләпләрне үтәргә кирәк? Кайда барып гариза язырга? Нинди документлар алып килергә кирәк? Гомумән, менә бу процессны аңлатып үтсәгез иде.
Инвалидлар башта безнең или социаль яклау идарәсенә баралар, заявление язырга, һәм безгә дә килеп язырга мөмкин. Үзләре белән алып килергә тиешләр алар паспортларын, санаторно-курортная карта, врачтан справка, что аның инфекционный ширләре юк, авырулары юк дигән. Аннары кирәк була ИПРА, индивидуальная программа реабилитации инвалида дигән, ИППСУ, индивидуальная программа предоставления социальных услуг. Шушы документлар белән безгә киләләр. Мындай кешеләрнең кемнең инвалидности юк, алар безгә алып киләләр 3 документ: паспорт, медицинский полис и участковый табиптан справка, что аларның инфекционный заболеваниялары юк. Кадрия Аслаховна, менә бу кешеләр сезнең үзәктә нинди сәламәтләнү комплексы узалар? Бездә социально-медицинский услугалар бар һәм социаль услугалар бар. Беренче чиратта эшлибезнең герозотерапия бар, безнең сөлектәр белән җиттәбез, озонотерапия бар, галокамера эшлибезнең, шулай ук системалар куябыз, уколлар ясыйбыз. Аннары безнең бар ЛФК, лечебная физкультура, бар безнең социаль адаптация бүлеге. Шулай ук сездә бит төрле мәдәни чаралар да оештыралар. Шуңа күрә бәлки яратып киләләрдер дә, әйме? Менә бүген безнең концерт була. Нинди концерт? Ретро килә безнең ансамбле бүген. Шушы инде үзләренең менә килгән кешеләр арасында бит талантлы кешеләр күп. Кемдер гармонда уйный, шәп иттереп, кемдер җырлый, кемдер шигырь сөйли. Менә без башта танышу кичәсе үткәрәбез беренче көн килгән заездда. Һәм шушы кешеләрнең кем нинди талантка ия белешәбез дә, аннары алар үзләре белән концерт куябыз. Димәк, инде үзешчәннәр концерты да оештырасыз инде. Соңыннан, заезд соңында шундый концерт куябыз. Бу инде чыгарылыш кичәсе буларак инде сезнең. Кадрия Аслаховна, менә кайбер очракларда кешеләр үзләренең әлеге сезнең менә үзәктә ял итәргә хукуклары барлыгын белмәскә дә мөмкиннәр бит. Менә әлеге категория гражданнар белән, гомумән гражданнар белән сез нинди эш алып барасыз? Алар үзләренең хукуклары турында каян белә алалар? Социаль яклау идарәсеннән мәллә сезнең берәр инде социаль челтәрләрегез ашамы? Инвалидность алган кеше бит социаль яклау идарәсенә бара. Шунда специалистлар аларга аңлаталар, что менә шушындай реабилитационный центрлар, шушындай шәһәрләрдә бар. Сез барып үзегезнең сәламәтлегегезне ныгыта аласыз дип. Аннары инде билгеле шушы интернет челтәрләре аша да безнең ВКонтакте-да, Одноклассникта бар безнең, Телеграммага куйдык хәзер менә үзебезнең эшчәнлекне яктыртабыз, инде төрле мероприятиеларны, инде лечениелар бар, инде ниләр бар, барсында шунда куеп барабыз. Кадрия Аслаховна, менә елына ничә тапкыр реабилитация узып була сезнең үзәктә? Инвалидности булган кешеләр безнең 2 мәртәбә полустационарга килергә мөмкиннәр, и 1 мәртәбә чират булмаган очракта 1 мәртәбә стационарда ял итәргә мөмкиннәр. Срогы 15 көн. Бу курслар нәрсәсе белән менә аерыла? Стационар һәм полустационар. Стационар булганда инде обычно безгә башка шәһәрләрдән киләләр, алар 4 мәртәбә без аларны ашатабыз. Лечениялар алалар и бүлмәләр бирәбез. Кунып каралар инде. Полустационарлар безнең иртән киләләр, обедтан соң китәләр, бөтен леченияларны алалар да, обед ашыйлар да өйләренә кайтып китәләр. Алар инде әлмәт кешеләр була. Әгәр дә безгә килеп ял итәргә теләүчеләр булса, сез 32-50-32 телефоны аша безгә шалтыратыгыз, без сезгә барсын да аңлатырбыз. Кадрия Аслаховна, бик зур рәхмәт шушылай безгә тулы итеп җавап биргәнегез өчен. Бу безнең әңгәмәнең беренче этабы булды инде, беренче өлеше. Һәм менә сорап үтәсебез килгән иде. Безнең бит тапшыруның исеме хезмәт һәм канун. Гомумән менә сезнең учреждениедә хезмәтне саклау буенча нинди эшләр барыла менә? Әлеге хакта да сөйләшеп үтсәк иде. Безнең центрга эшкә урнашасы кеше белән инде башта без инструктаж үткәрәбез. Аннары инде шушы кеше әйбәтләп эшләсен өчен аңа эш урыны белән тәэмин итәбез, бөтен законнарга туры китереп. Килгәндә бит инде эшкә алганда алар бөтенесе медкомиссия үтеп килергә тиешләр. Хезмәтне саклау буенча алып барылган эш комплексы безнең үзәгебездә беренче урында тора. Кадрия Аслаховна, бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшыруыбызга кунак булып килгәнегез өчен. Эшегездә, киләчәктә дә уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.